Лайыш районынан команда келді. Татар яшьләре каршы алабыз. Рәхмәтебезне әлбәттә беренче чиратта Әйдә Шаярт командасына, аннары соң районыбыз башлыгы Михаил Павлович Афанасьевка, мәдәният бүлеге җитәкчесе Илнур Зуфаровичка һәм инде әлбәттә иң зур рәхмәтләребез безнең гаиләләребезгә. Ярый, әфәрин, әйдәгез, кыздырыгыз, уңышлар сезгә, алга сәхнәгә. Татар яшьләре алга барабыз, бергә без булдырабыз, шәпләре, татар яшьләре алга. Кайдар сәлам сезгә, дуслар. Лайыш районы яшьләреннән, Миндәй сылу кыздан, һәм интекә егеттән. Шәпләре, татар яшьләре алга барабыз. Исәнмесез? Син нәрсә ландыш? Ник балаңны алып килдең? Без бит КВНда. Соң калдырырга урын булмады килде инде. Ярар, миниатюраларны әйтеп торыр. Шәпләре, татар яшьләре алга барабыз, бергә без булдырабыз. Исәнмесез, минем исемем Азалия. Әти мине яратып кына 450 меңем дип кенә әйтте. Лайыш пляжында. Пәрәмәш, үзем кебек гөбердәп торган оч пошмак. Активированный уголь, Linux, кызыл тетрациклит. Тимер җиһазлар, шардуганнар, чәчәкләр. Шәпләре, татар яшьләре алга барабыз, бергә без булдырабыз, шәпләре. Трассада төрле хәлләр була. Исәнмесез, менә сезнең пицца сездән 1000 сум. Сәмсез. Пицца 500 сум тора бит. Плюс доставка 1000 сум. 500 сумга сөйләшеп булмый инде алайса. Юк инде, 1000 дигәч 1000. Так. Сез реминегез эләкмәгән. Ярар, 500 сум. Аптечкагыз бармы? Мәгез сезгә пицца бүләккә. Шәпләре, татар яшьләре алга барабыз, бергә без булдырабыз, шәпләре, татар яшьләре. Беренче татар ужастигы. Кайдасың синең ханың? 7 ел мишәр хатыны менән торып, бөтен канымны эчеп бетерде ул мине. Ә менә синдә кан точно булырга тиеш. Әни, син бу бит безнең әти түгел. Эй, кызым, син бер дә дөрес аңламадың. Бу бит бары тик миниатюра гына КВНда. Теге көнне әти куйганмы? Кем белән? Бер көнне күрше апа белән. Шәпләре, татар яшьләре алга барабыз, бергә без булдырабыз, шәпләре. Сезнең каршыгызда Лайыш районы татар яшьләре КВН командасы иде. Рәхмәт. Шәпләре, татар яшьләре алга Лайыш районы алкышлар командага. Һәм инде жюри әгъзалары. Сезнең билгегез нинди смайлар? Елмая торган смайлар, 3000 су смайл. Эләкте бит сезгә Лайыш районы. Барбер алкышлыйбыз безнең команданы. Җавит абый, берәр әйтер сүзегез бармы? Мен инде беренче тапкыр 1000 су смайлы куям. Әмма ләкин менә бу эш белән шөгыльләнү өчен бары тик афәрин дип кенә әйтәсем килә. Бер нәрсә җитеп бетми. Менә мәзәкнең юморны кыска, аңлашыла торган һәм менә күңелле кәефне күтәрә торган, күлдерә торган. Һәм монда шәк кына эшләнеп бетмәгән моментлар бар. Инде менә бәләкәчнең дә КВНда катнашуы бик шатлыклы күрер. Шуңа күрә мин сезгә уңышлар телим. Киләчәктә шомартып, яхшылап, матурлап, бизәкләп, Алла биргән булса, яхшы менә барыбыз тарафыннан да смайлик алырсыз, Алла биргән булса. Егетләр, шулаймы? Бик зур рәхмәт.